корреспондент һәм алып баручы. Монда ул кешеләргә сорау бирә. Да-да-да, Нигъмәтуллаһи, у минем әни. Әни минем. На микрофон нам өсілі. Господин. Микрофон тотапсие. Минем әти белән әни ТНВ-да эшлиләр. Минем әним режиссер. Әни сорау студия. Әби бәләкәйле өчен студия. Эшләп карадым, бер абыйны яздык. Анда күрсәтәләр, ничек балалар шигырь сөйлиләр, ничек анда еще мультиклар күрсәтәләр. Мин татар мультиклары карарга бик яратам, чөнки мин татар малае. Мультик. А там видно, что самая пищи. Мин ТНВ-ны карарга яратам. Онда минем әнинең күрсәтәләр. Шаян ТВ-ны. Ул шундый әйбер, менә вакытта нәрсәдер эшләп баларга кирәк. Мин рекламадан карыйм да, моны алыгыз диеп, әниләрен әтиедән сорыйм. Күрсәтә торган әйбер. Только меня рекламаларны. Чөнки алар шайтаннар. Алар миңа бөтенсен күрсәтә. Анда бөтен реклама күрсәтә, ул бит шайтан. Ул микрофон. Аның белән сөйлиләр, аның белән әни сөйли, аның белән кешеләр сөйли. Ул тавышны кайтылата. Ул микрофон. Ама җавыла. Поговорить надо. Ой. Ул әни. Снимать торган кеше. Температура буй монда басып тора. Ой. Күзләргә крява. Әйе. Юк, фотоаппаратны. Син камия төшерә.